Елена Евдокимова Блиновлар теплицасында быйылның тәүге сатып алучысы. Нурлат эшмәкәрләренең шәшәк патшалыгы белән ул 3 ел элек таныша. Наверное, самое красивое место у нас в городе. Бу шәһәребездә иң матур урын дип әйтер идем. Якыннарга, туганнарга бүләк итәр өчен шәшәкләр сатып алырга була. Шулай ук бакчаларны бизәргә дә ярап куя. Петуния, газания, колиуслар, блиновлар быйыл 4 теплицаларына 24 төрле шәшәк һәм декоратив үсемлекләр утырткан. Әле шуларның һәрберсенә 3-4 төрле төс туры килә. Быйыл нурлатлылар теләген исәпкә алып, базилик, хуш исле табакта утыртканнар. Посадочный сезон мы начинаем где-то в середине декабря. Утырту сезонын без декабрь уртасында башлыйбыз, җирне әзерләйбез. Октябрь-ноябрь айларында орлыклар сатып алабыз. Озак үсә торган чәчәкләрне утыртабыз. Алар май бәйрәмнәренә чәчәк ата. Валентина Таймуллина помидорларны күчереп утырту белән мәшгуль. Сезон вакытында балаларына шулай ярдәмгә килә ул. 12 сортта утыртылган помидорларны, шулай ук кыярларын нурлатлылар сатып ала башлаган инде. Мен пенсияда хәзер балаларны булышам помидор күчерергә, су сибәргә, утарга, шуны йомшартып, аларым эшләре күп. Монда хәзер самый сезон. Кешеләр дә килә башлады инде менә помидор кыяр алалар. Чәчәкләрдә ала башладылар инде. 7 ел чәчәк бизнесында булган Блиновлар яңалык яклы. Нурлатлылар яратып өлгергән петуния, бархаткалар, бегония һәм башка чәчәкләр янәшәсендә Прованс кырларын бизәүче лавандада утыра. Портулак белән дельфиниумнарда быел шәһәрлеләр бакчаларын, ишек алларын бизәячәк. Ә менә каллылар һәм кашпаларда чәчәк атып утыручы петунияләр тиздән шәһәрнең үзәк мәйданында урын алачак.